Хәляле алейхи салат уа салам. Утлу бу лайлатул кадри фил гашри фил гашрил авахири мин рамадан. Пайгамберис саллаллаху алейхи уа салам әйтте: "Кадир кичәсе лайлатул кадр, ягъни кадир кичәсен рамаданның ахырғы 10 түнндә излагыз" диде. Бу түн рамаданның ахыргы 10 түнндәкләр. 10 түнндәкләр һәм кой бер кишләр Бу Рамаданның шушы, э-э, шушытның, яни Кадир көчесен излеп, э алар 27-се, яки 29-ы булырга мөм дип шушы көчләрдә мәсҗидләргә җыелалар. Шушы мәсҗидләргә җыелалар һәм шушы түнне китеп утыралар, сөйләшәләр, шәй ишеләр, бәлеш ашыйлар. Пәйгамбербез Сәллаллаһ алейхи вассалам әйтте, шушы Рамаданның ахыргы 10 төндә эзләгез иде. Ни ишин эзләгез иде? Шулай бергә җыелып утыру өчен. Ничек эзләгез иде? Шулай итеп җыелып, күтүп утырып, шәйләр ишепме? Бәлешләр ашадымы? Сөйләшепме, дөнья хәлләрен сөйләшепме? Йо. Кадер кичәсендә намазлар укыр өчен. Коръан уку өчен, дуа белән Аллаһка индәшү өчен. Аллаһны зикр итү өчен. Төне Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам 10 төндә мәсҗиддә үзенә айрым бер урын әзерләп куя иде. Башкалардан аерылу өчен, күбрәк Аллаһка гыйбадат кылу өчен, ниндидер сөйләшләргә, ниндидер сорауларга бирелмәс өчен, гыйбадаттан кырыга, гыйбадаттан орынмас өчен. Рамаданның бирәте ахыргы 29-ы, 29-нчы 27-нче Курға туркла нәшәтләр кишләр белән тула. туа. Мәҗи булы в этом? Последний сколько народу было? Нәшәтләр кишләр белән шөгырәм туа. Ләкин әлбиттә башка хадисләр бар. Шлай килә хадис Лейләтүль-Кәдәр 21-н исә 20 биресик килә ди. Шулай ук 23-е килә ди. 25-и, 27-се, 29-ы һәм Рамаданның ахыркы

Кояш карап, ай карап, аның бүтүнне каршы алуы Аның бүтүнне каршы алуы